не ішлейбіз. Артур Маратның өздерін жырлатабыз мұнда. Бай кетілерсің олар. Сахнада Артур Марат дуэті. Қаршалығыз. Марат Артур дуэті. Аларға күшлейді балқышларға керек, бұл айғына. Аларға үлгірдіңіз ме? Нешеп кеттігісің сіз? Қауышқадығыз ма әлі? Потанцовка қалайды ма? Бір көрді сеңа ғашық болдым, ғашық болып яшимін әлі де. Шундый назлы қарашларың сенің, наз болғанға яшәуім ямлі де. Яратам мен сені жаным, бар назымны бүләк итәм. Бұл әлемінем яннарымда сен келіргәм. Яратам мен сені жаным, бар назымны бүләк итәм. Бұл әлемінем яннарымда сен келіргәм. Башқаларына көрмей яшим қазір, бірге шақты рахат шул жаныма. Жырларымда менің саф хисләрі, қадірліме сүйген ярыма. Яратам мен сені жаным, бар назымны бүләк итәм. Бұл әлемінем яннарымда сен келіргәм. Яратам мен сені жаным, бар назымны бүләк итәм. Бұл әлемінем яннарымда сен келіргәм. Бір көрді сеңа ғашық болдым, ғашық болып яшимін әлі де. Үзіліплер яратуам сені, яшәуімнің мағынасы еміді. Яратам мен сені жаным, бар назымны бүләк итәм. Бұл әлемінем яннарымда сен келіргәм. Яратам мен сені жаным, бар назымны бүләк итәм. Бұл әлемінем яннарымда сен келіргәм. Бұл әлемінем яннарымда бір көрді сеңа ғашық болдым. Бір көрді. Рахмат. Артур Марат дуэті. Артур Марат дуэті. Міне ішпасам жігітлер дейм, жырлы да білелер, пішіру яғына да түсіп қалғанлардан түгіл тапшыруға келділер. Марат енді олыңдыр диетик ризық білен біздің сыйлады. Әлі яры Артур болды. Артур болмаса ғымен аш қалайдық. Артур күркәйтінен міне деген рагу әзірледі. Әлі шунсы қызық ең ғажабы ол күркәні өзі өстірген екен. Олар енді айтам Артур Марат турында ішілер. Әйтелер ішілер малатсы. Олай түгіл енді болады. Иратның, білесің ме, иратларының нендей де болса іш ішлеу схемасы міне мұндай. Әлі? Башта ират ішлейм деп әйті. Так. Оннары қатын қыз оның исіне түшірі. Так. Қатын қыз тағын бір қат исіне түшірі. Бәлікім. Қатын қыз шисті башын қатыры бітірі. Хам, опа, ират ішлей. Ират ішлейге шейбәл білдім деп. Енді ең мұхиме бір елі екі қатын қыз тұқып тұрмасын екі яқтан. Қатын һәм тёща. Екі қатын қыз бары тек жырларға ғына бірләшсінләр енді ол. Ең яқшысы шул булыр. Әне, Лилиялар кебек. Қаршалығы сәхнәбіз түрінде Лилия Гиматтинова һәм Лилия Хайруллина.
Шәшәк алта шәшкән таңнарда Саф ташлары белән гүя насыләшә дөньяга Җирдәге бар гашыйкларга бәхет телиләр төсле Ак лилия чәчәкләре мәхәббәтнең билгесе Хуш исле назлы гөлләр лилияләр сезгә бәхет телиләр Аерылмасын яраткан йөрәкләр ихлас булсын сөюләр Ак лилия төсле ак булсын бәхетләр ярларның Вәгъдәләр үтәлсен өмет өзелмәсен карларның Ташларына кызыгып бик чәчәкләргә тимәгез Сөю хисе чәчкә сыман Бер үк саклап яшәгез Хуш исле назлы гөлләр лилияләр сезгә бәхет телиләр Аерылмасын яраткан йөрәкләр ихлас булсын сөюләр Лилияләр Лилияләр Ак бәхетләр телиләр Хуш исле назлы гөлләр лилияләр сезгә бәхет телиләр Аерылмасын яраткан йөрәкләр ихлас булсын сөюләр Хуш исле назлы гөлләр лилияләр сезгә бәхет телиләр Аерылмасын яраткан йөрәкләр ихлас булсын сөюләр Лилияләр. Лилия Гимаддинова, Лилия Хайруллина. Там биюче җегетләр. Лилияләр. Менә күрдеңме ничек биеклеккә менделәр. Вәт менделәр исмастан биеклеккә. Лилияләр. Моннан аларак без хатын-кыз җырчылар арасыннан иң стильле башкаручыны билгеләгән идек. Хәзер иратлар арасыннан да бу исемгә кемнең лаек икәнен ачыклыйк. Хөрмәтле экран, күрсәтче безгә зинһар кемнәр анда. Иң стильле башкаручы номинациясе Ранил Нуриев кайнар кочагында. Ушағына Қал әлі қасым ян Илназ Гарипов Миңа барыбер. Яшәрмен барыбер Мөнир Рахмаев Туган көн. Қанатлы теләкләр Насип булсын бәхетле киләчәк Ир аз җырчылар арасында иң стильле башкаручы TMTV премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Казанның танылган дизайнеры, стилист Надежда Аюпованы чакырабыз. Сезнең алкышлар астында инде әлбәттә. Надежда ханым. Надежда Италиядан кайтып керми, кемдә шунда ди. Добрый вечер, дамы и господа. Сегодня, наверное, можно вас всех так назвать, потому что сегодня у нас татарский Голливуд, красная дорожка, прекрасные женщины в вечерних туалетах и, конечно, мужчины в смокингах и в бантах.
Давайте мы посмотрим, кто же у нас сегодня выиграл номинацию «Самый стильный мужчина». Я примерно догадываюсь. Раниль Нуриев. Рани! Рахимит. Стильный. Эталон для подражания. Стремитесь. Надежда, далеко не уходите. TMTV премьерін тапшыру тантанасын эстраданың поп принцессасы номинациясы белән дәвам итәбез. Әйдәгез тагын бер тапкыр экраннарга күз салабыз. Экран күрсәтелә. Эстраданың поп принцесса номинациясы. Азалия Зиннәт, Ышадыр хатлар. Илмира Нагыймова, Буламысын. Айгөл Рахимова, Күмелде яралары. Надежда ханым, сүз сезгә тагын бер тапкыр. Авыр булмаса, әлбәттә. Конечно, все прекрасны. Я думаю, на первом плане у нас Гульназ Сафарова. Ее трудно, я думаю, затмить. Но все-таки у нас есть номинация «Принцесса». Сейчас мы посмотрим, кто это. И я думаю, вы тоже догадываетесь. Так. Гөлназ берничә костюмга заказ биргән булган просто, шуңа. 500 сум акча бирдеңме әллә син аңа? Эй. Азалия Зиннат. Азалия Зиннәт. Азалия Зиннәт, сезнең алышлар. Поп принцесса. Она сегодня несколько раз ко мне подходила и говорила: я хочу, чтобы вы мне вручили номинацию. Спасибо. Менә бит теләгән нәрсә кабул була диләр. Хак икән. Әйе. Азалия Зиннәтне җиңү белән котлыйбыз һәм дәвам итәбез. Молодцы. Дөрестән дә котлыйбыз. Булат, сиңа шундый сорау бирәсем килә. Иркә, җырчы Иркә бар бит инде, беләсең бит, име? Бар әлбәттә. Спорт белән шөгыльләнә башлаган ишкәнең бармы сәле? Ишеттем, әйе, спорт белән шөгыльләнә ди. Һәр көнне кухнядан чыга ди, залына җигереп, утыра ди компьютер каршына, һәм монитор буенча күзләрен тегендә монда йөгертә ди, гел менә монитор буенча спорт имеш. Әйе. Ну, белмим, Иркә, спорт. ничек нәрсәне йөгертәдер, ләкин хәзерге мизгелләрдә аны чакрасыбыз килә минем шушы зур матур сәхнәбезгә. Сезнең көчле алкышлар астында популяр җырчыбыз Иркә. Kazlarına iyaret girip ay yanlarına nazığa mahrum yalğız canım bilmire nazlarına ah susadım nazlarına suğa susadan gelidey yok bir kişim bu dünyada nasıl gülüşün sildey işin yapsam, irten kırsam Singene uylarımda Canım deyip yırtayden Güterip kollarına Ah susadım nazlarına Suğa susagan gelidey Yok bir kişim bu dünyada Nasıl bölüşür sildey Ah susadım nazlarına Suğa susagan gelidey Yok bir kişim bu dünyada
Ирка. Бик рәхмәт. Қарайлы мен айтам. Ирка. Болат мен айтам. Миңа Ирка. шешкәләр килгән әле туктап торыгыз. Ирка яңадан башлыклар теттерә башлаган. Бик рәхмәт. Хәерлегә булсын, Айрат. Хәерлегә булсын. Бу бабай Ирканың бүтән чыгышын карап йөри. Һәр концертта. Бүтән концертка килә. Иң кызыгы ул татарча аңламый. Мен сезгә чыпчынап әйтәм. Ул радиога шалтырата безгә. Гел безнең белән сөйләшеп торабыз. Хәлләрен сораша. Айдар абый, вот сиңа кызык. Айрат. Ярар. Менә без син белән алып барабыз тапшыруны, әйме? Так. Ләкин мен бер нәрсә аңладым. ТМТВ каналында топ клип тапшыруы иң яхшы тапшыру шунымы? Йо. Беләсеңме, син бу сәхнәдә бик күп. Син бик күп урын алып торасың монда. Син Юк, монда. туктале. Син мине таза дип әйтмәкче буласыңмы хәзер? Юкмы, беләсеңме, Айрат, без Нәрсә бу? читтән ничегрәк күренәбез син белән. Мотоцикл һәм мотоцикл люлькасы кебек. Кабак һәм хыяр кебек. Шампунь һәм шампунь пробнигы кебегрәк. Менә шулайрак, Айрат. Тиктер син. Кем әле син? Булат. Булат. Рөстәм улы. Әйе, беләсеңме, минем бер генә тәкъдимем бар хәзер. Бер ничек монда берәр кирпич куеп сине бастырып торырга, без синең син белән буйлар белән бер рәттә булырбыз. Белмим, бүтәнчә ысуллар күрмим мин. Бар бер усылы, мен уйлап таптым, анда әллә бик җайлы ул. Тезлән. Шулай алып барабызмы ни? Әйе, нишләп Тезләндерим мин сине хәзер, тезләндермәм. Беләсеңме, менә мин түгел, имам, син дә мине тезләндерәсең, мин дә сине тезләндермим. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы безне барыбызны да шаккатырып тезләндерәчәк. Китанлар. Әйе, менә бүгенге сәхнәгә бик күп тапкыр чыкканы бар инде. Без аны хәл итеп Гел худак. кертеп җибәргән идек. Ләкин аңа вакыты килеп җитте, күрәсең. Әйе. Кем дип уйлыйсыз? Мөнир Күрәсең, бөтенесенә туйдыр. Рахмаев. Җырласын инде, әйдә. Әйе, каршылык үзен туган көн җыры белән Мөнир Рахмаев. Әнә бит ул. Көтүпләрне аласың, шатланып каласың. Теләкләрнең бәйләмен, туган көнең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Кешеләргә бир күзә сая, олышы куар күтәрәбез бергә. Китәк. Яхшы кич күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Пирамида, кеш алгышлыгыз, әйдәгез бергә. Шатланып яшә әллә, яшәндә яшнә әллә. Җырлап биеп күңел ачы, күңелнең шундый мәллә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Әйдә бергә куллар күтәрәбез, балкон күрмим сезне. Көтүпләрне аласың, шатланып каласың. Теләкләрнең бәйләмен, туган көнең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр.